Быелгы Болгар җыены тагын бер мәртәбә татар мөселманнары Болгар җиренә җыйды. Һәм бу җыен Россия татарларының тормышында елдан-ел зуррак урын ала килә. Быелгы чарага Ташкент каласыннан, Төмән, Оренбург, Удмуртия, Чиләбе, Түбән Новгород, Ульяновск, Әстерхан һәм башка төбәкләрдәге шәһәр һәм авыллардан берничә дистә мең кеше килде. Бу шөкер җыенын Аллаһ Тәгаләгә сыгынып, Аллаһ Тәгаләнең берлегенә, барлыгына инанып, дин кардәшләремне күрәсем, алар белән аралашасым килеп килдем. Müslüman dinini yaratабыз, Müslüman biz үзебез, изге җирләргә килеп күреп китәргә, халыкны күрергә. Без 3 елдан соң нәрсә ясаганны килеп күрдек. Бик әйбәт ясаганнар, матур ясаганнар. 9-14 гасырларда Урта Идел һәм Чулманның түбәнге өлешендә урнашкан Болгар шәһәре 500 гектарга якын мәйданны биләгән. Археологлар фикеренчә, шәһәрнең мәйданы аннан да күбрәк булырга мөмкин. Шәһәр көчле саклану корылмалары белән әйләндереп алынган була. Чокыр һәм крепость алдындагы валларның озынлыгы чакрымнарга сузылган. Төньяк капка башында торган сакчы шәһәргә килүчене 15 чакрым кала күрә алган. Хәзер агачлар үсүче мәйдан ул вакытта яланкыр булган. Күпләр бирегә алдагы кичтән үк килеп куна. Сәүдә өстәлләре күп төрле сый-нигъмәттән сыгылып торуга карамастан, кардәшләр бирегә үз самавыры белән килүне хуп күрә. Табигатьтә кайнаткан чәйне, зур казанда пешкән пылауны кунаклар белән бүлешү Болгар аланында үтәлергә тиешле кагыйдәгә әверелә. Безнең әбиләр күп җыллар җырлар алар барса да, алар инде хәничә мәҗлдан бирле җырлар. Нигә йөрисез сез монда? Ой, Алла. Biz mındamı. Elgərigi Bulgar babalarımızın ziyaret kılara geliriz. Kur'anlar okurga geliriz biz mında. Namazlarımızı okuyup. Ак жаулыклы әбиләрне алып киләбез без һәр җылны. Здесь, говорят, сахабы, сподвижники были пророка нашего господина Мухаммада, саллаллаху, как бы пришли на зиярат, да, как бы к ним. Вы первый раз в Болгарах? Да, первый. Осмотрелись уже? Смотрели? Еще не успел, где-то половина только, наверное. Но впечатляет история. Если честно, да. В Дербенте, например, тоже есть у нас 70 сподвижников пророка, тоже у них зиярат там есть. У нас тоже их немало, но уже надо как бы, не у нас там, отделять же не нужно, да, их. Мы же никак не за национализм же, а мы же как бы религия ислама, они всех же, белый, черный не различают же. Пророк же тоже не различал. Хоть он бедный, богатый, араб, не араб, они все как бы единые же, да. Киров өлкәсеннән килгән Нократ мөселманнары арасында рус кардәшләребез дә бар. Бу туташларны Татарстан белән хәзер Болгар тарихы һәм ислам берләштерә. Нашла ответы на все вопросы, которые были раньше без ответов. А какие вопросы вас беспокоили? Откуда мы, зачем мы здесь вообще и для чего все это? Очень сложно отвечать на такой вопрос, понимаете? Ну, коротко сказать. Ну, ислам это истина, поняла, что ислам это истина, да, и нет другой религии верной, да. То есть и от истины нельзя закрыться. Быть может, ваш супруг мусульманин? Я не замужем, я сама пришла в ислам. Вы тоже из Кирова? Да, мы. Ну, как там вот мусульманская умма живет? Дружно. Болгардагы табигать, ерактагы текә ярлар, су дәрьясы, зәңгәр күк, үткән тарих белән шул кадәр аваздаш ки, Чулман ярына басу белән биредә яшәгән халык туйган халәт кичерелә сыман. Менә мондагы кешеләрне күрәм, яңадан тагын кайтып китәм, тагын сагынып, тагын киләм. Беренче тапкыр гынамы сез Болгарда? Юк. Минем икенче. Субханалла, нәрсә китерә сезне бу Болгар җиренә? Biz мәктәптә укыйдык, мәдрәсәдә дә муллабыз алып килде. Монда илгәрегә борынгы бабайларны күрергә. İzgilik күрегә килдек. Балалар үстердек, 4 малай минем дә. Алар да килде, шулай күреп, алар да шул яхшы юлга бассыннар дип. Ул безнең өчен бабайлардан калган, моннан безнең динебез башланган дип, шуны. Төп динебез, шунарга күрә, моннан мин 5нче раз киләм уже. Нәкъ менә бүгенге көннең кадере сезнең өчен нәрсәдә алай булгач? Ну, мин мөселманлыктыр диммен, динебез шул. Болгарга мин үземнең туган авылымнан киләм. Нинди авыл? Ярдәм. Ул моннан еракмысың? 40 чакрым.
Димәк, Булгарга якын бит инде чагыштырмача. Димәк, беренче генә тапкыр түгел инде сез бу җирләрне күрәсез. Юк, инде ел сайын шушы бәйрәмгә киләбез. Сез бит инде бу җирләрдә гомерегез буе яшисез. Булгарның нинди булганын һәм хәзер нинди булачагын да беләсез, күрәсез. Ошыймы сезгә менә монда үзгәрешләр? Ничек ошамасын инде? Куандыра, Нәрсәсе ошый? куандыра. Менә Мәчетләр ачылды. узганнарны, элеккеләрне, җимерелгәннәрне төзәттерүләр, дигә Минтимер әфәнде Шәймиевкә һәр вакытта дуадан калдырмыйбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Үзәк диния нәзарәтенә караган мәхәллә мөселманнары Тәлгать Таҗетдин җитәкчелегендә җыенга 1989 елда нигез сала. Быел ул 22нче мәртәбә оештырылды. Инде 2нче ел изге Болгар җыены дәүләтнең игътибар үзәгендә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм милләттәшләребез, кадерле кунакларыбыз, сезне барыгызны да чын күңелдән шушы изге Болгар җирендә сәламлыйм. Әлбәттә, менә бүгенге көндә без сакланабыз, без шатланабыз, безнең менә шундый җирлегебез бар, без менә монда җыелабыз. Бүген минем аеры сүз, рәхмәт сүзләре әйтәсем килә менә шушында үзгәреш керткән кешеләргә. Изге Болгар җыены кунакларына Россия президенты Дмитрий Медведев та сәламен юллаган. Рөстәм Миңнеханов аның тәбрикнамәсен дә халыкка җиткерде. Это исторические события, состоявшие более 1000 лет назад. Идел Булгарстанында ислам дине рәсми рәвештә кабул ителүне ил башлыгы күп халыкларның дини гореф-гадәтләренә нигез салып, аларны бөтен дөнья халыклары мирасына якынайткан, мәгариф һәм мәдәният үсешенә көчле этәргеч ясаган тарихи вакыйга дип бәяләгән. Болгар җыенының елдан-ел киң колач ала барганлыгына төшенеп, киләсе елда кунакларның тагын да күбрәк буласын искәреп, аларны каршы алыр өчен Татарстан президенты Болгар тарихи тыюлыгына 2 микроавтобус бүләк итә. Машиналар монда тора. Менә без аны тапшырабыз. Ул чапсагыз да була машина сезнең өчен. Узган ел республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев җыен сәхнәсеннән Булгарда булачак үзгәрешләрнең әле планнары турында гына сөйләгән иде. Bir yıl içinde Яңарыш Татарстандагы тарихи һәм мәдәни һәйкәлләрне торгызу фонды аша туристларны кабул иткән чатыр шәһәрчек әзер. Мәчет һәм мәдрәсәдә, икмәк музее һәм җил тегермәне булган татар авылы корылмаларында да төзелеш эшләре кызу тизлектә бара. Сезнең фатиха белән biz башлап җибәргән бу хәерле эш көннән-көн зуррак адымнар белән уңышлы рәвештә алга бара. Шушы эшкә күпме кем булдыралар, өлеш керткән барлык кешеләргә, һәр берсенә берсендә төшереп калдырмыйча бу исемлектән, бу тарихи эшләрдән, адымнардан бик зур иттереп, бөтен халкыбыз исеменнән рәхмәт итәсем килә. Рәхмәт, исәнлек, саулык шушы кылган гамәлләрегез өчен. Яхшы иттереп эшләсәк, киләсе елга бу көнне шушында без инде Болгар мәчетен һәм мәдрәсәсен ачарга һәм менә бу башлап җибәрелгән безнең инде хәзерге буыннардан рәхмәт йөзеннән эшләнә торган һәйкәл зданиены, анда Коръән заллары белән аларны safqa кертергә дигән хыял белән яшибез.
Жыйын алдыннан Рөстәм Миннеханов белән Минтимер Шәймиев төзелеп килүче елга портын һәм аның комплексында уйланган ислам дине кабул ителүгә истәлек һәйкәлен карады. Бик тиздән Шулман ярларына яңа сайранчылар төркеме төшәр. Аларның тарихи урынга сәяхәте һичшиксез истә калырлык булыр. Bütün mahallelerimizden, Rusya'nın bütün tübeklerinden kuvanış bilen, şatlık bilen kilemiz. Allah'a şükrana kılır için. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de en birinci söz Elhamdülillah, Allah'a şükür. Her vakit Allah'a şükür deyimiz. 70 yıldan artık dinsizlikli tağırga maçtaşkan zamanları da öttü. Yüzlegen yine tügül minlegen meşitlerimiz de tüzüldü Allah'a şükür. Şu bendelerinin kungillerinde iman nuru balkıp kaynap durgan bendelerinin tırışlığı bilen Tataristan'da da bugün mindən artı 1300'e meşitlerin sanları ciddi. İndi Bulgarga zaman ciddi Allah'a şükür. Bu binalar küterile, bu meşitler, bu medreseler küterile. Lakin kunglimizde imanımız da Allah'a şükür arta. Şunu Bulgar'dan kaytkandan sonra ailelerimizde, görüşü tirelerimiz arasında balalarımızga, unuklarımızga da anın şatkısını iriştirip Bulgar babalarımızın asılına, kadirine layık bulurluk hallerimizde yaşavlarını Allah Rabbul İzze nasip eyleseydi. Biz özümüzün imanımız şakırığı bilen, özümüzün tamırımızını, özümüzün tarihimizni, özümüzün medeniyetimizni, özümüzün milletimizni birleştirik, saklayık, yaşlarımızga tarihi miras, izgi dinimizni birik deyip, birgeleşip, şuşu Bulgar jiyinlerin turguzdik. Biz hazırlagan imamlarımız, bizning şakirtlerimiz, alar bizning kileceklerimiz bu izgi işni devam edecek. Muhtaram cemaat, biz kildik bütün yerlerden, min kildim Kafkaz'dan, kildiler başka da yerlerden. Müslüman milletini iki şaharı var. Ul Makkabla Madina. Tatar milletini Makkabla Madina'dan son Tatarstan var, Kazan var, bunu bu yer var. Allah bizge rahmat versin, kuvvet versin, birlik versin. Tataristan Müslümanları Diniye Nezareti Reisi Müfti İldus Hazret Feyyiz üz çıgışında monday külemdägi yaڭарышның däwlet ihtiyarından hem buluşlığından başka mümkün tügilligine basım yasadı. Ya Rabbim, şu şehirlikке, özümüzün Tataristanımızga, gümümen Rusiye'ge, ya Rabbim, bizim Müslümanlarımız, Tatar Müslümanları kaydağına bulsalar da Allah'ıma her daim bereket verip geldin. Ya Rabbim, şu bereketinden taşlama, rahmet nimetinden taşlama. Allah'ıma Rabbena milletimizni şuşlay birleşüden taşlama. Ya Rabbim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, İdil буе Bulgaristаны дәүләтеннән безгә рухи мирас иман калган. Биредә исламның барлыкка килүе Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның сахабаларына барып тоташа. 922 елда Багдад илчилеге килгәндә үк биредә мөселманнар сөнниләрдән булып Әбу Ханифа мәзһәбе буенча канун тотканнар. Бу хакта илчилекнең сәркатибе Ибн Фадлан язмаларынан укып белергә мөмкин. Быелгы җыенда сахабалар җирләнгән урынга истәлек билгесе куелды. Булгардагы яңа һәйкәлне Рөстәм Габбасов җитәкчелегендәге скульпторлар төркеме эшләгән. Әлеге монумент 8 кырлы плитәгә нигезләнгән. Берсенә арка корылган. Аңа 4 телдә 3 сахаба исеме язылган. Чалма, таяк һәм каләм уелып ясалган. Әле 630 елда ук Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям Булгарга сахабаларын шундый символик бүләкләр белән җибәргән дип санала.
Болгар җыены бирегә елда килүчеләр өчен туризм түгел. Алар киләсе елгы сәфәрне инде быел билгеләп куя. Кече манара янында Тәлгат хәзрәт Таҗетдинның вәгазен тыңлыйсы килеп, тәүбә кылырга омтылып, һәм намазда җәмәгать белән бергә сәҗдәгә китәргә хыялланып, бу очрашуга күпчелек җирсенеп килә. Ya Semi'u ya Allah. Ya Basiru ya Allah. Ya Hakemu ya Allah. Ya Adlu ya Allah. Мөрәсим Болгар җыенының иң тетрәндергеч чарасы. Ул Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва сәлламның сахабалары күмелгән дип санала торган урында, кече манара каршында оештырыла. Нәкъ бу урында һәр кеше үзенә, күңеленә мөрәҗәгать итә һәм үзе генә белгән гамәлләрен тагын бер кат күз алдыннан кичерә. Кылган гамәлләреңә үкенү, тәүбә кылу дигән Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва сәллям. Һәм и адәм балалары, Аллаһ каршында гөнаһларыгыз өчен тәүбәгә килегез. Мин үзем дә көненә 100 мәртәбә истигъфар кылам дип чакырган. Төмән өлкәсеннән үк килгән Илдар хәзрәт җыенның үзәгендә уллары белән. Бирегә ул нәсел дәвамчыларыннан башка килүне күз алдына китерми. Һәм гаилә сәфәре 1 ел алдан планлаштырылып куела. Мин аларны беләсезме? 2 яшьтән үк как монда китерә башлады. Аларга сенсен, что каян чыктык без. Алардан сырый башласаң, каянсыз, алар Булгарны беләләр. Вот. И менә бәләкәйн Талгатны менә анарга 4,5 яшь, аны да бу елны беренче мәртәбә китердем. Кыен дип уйлыйм. Бер караганда кыен. Вот. Ну, анан имет итәм, мин картайгач алар мине җыри башлыйлар, җиртә башлыйлар. Илдар хәзрәт Җиһаншин үзе Төмәндәге татар мәчете дип даны таралган Аллаһ йортының имамы. Ана телендә вәгазьләү бәрабәренә намаз укучылар арасында татарлар саны арткан. Шулай да хәзер ул рус телендә дә сөйләргә мәҗбүр булуын әйтә. Муфти хәзрәт әйткән иде. Телне беренче куйсак, динне икенче куйсак, бөтенесен югалтабыз. Ә хәзер менә кирәк динне беренче, Алла бирсә динне беренче куйсак, анан телен дә кайтарырбыз диде. Шунарга иң беренче хәзер кешеләрне дингә, дин юлына бастырга кирәк. Шунысы күбрәк без уйлыйбыз. Кояш көннең кыл уртасына җиткәч, мөселманнар өйләгә ашыга. Болгар җыены борынгы шәһәрнең үзәгендә, Җәмигъ мәчетенең нигезендә җәмәгать намазы белән төгәлләнә. Мәгълүм сәбәпләр аркасында Болгар хәрабәләр хәлендә калган. Хәтта бүген аларның да бик аз өлеше сакланган. Әмма Болгар җыены хәтернең вакыттан көчлерәк булуын күрсәтә. Һәм Идел буе Булгарстаны барыбер яши. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا
إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون صدق الله العظيم. Bilgenigizçe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün turmuşun bağışlagan ümmetine, kavmine La ilahe illallah hakikatin anlatır için. Hem bu yolda ultrili meşakkatler körgen. Kupçilik, bigirek de boylar, bigirek de hükümdarlar, bigirek de tesir, cemiyetke tesir iyeleri onun çakıruvuna cevap vermegenler. Bu nisbetten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyük nık bırçılgan. Hatta ki şu bırçılığı neticesinde keyifleri bozulup selametliği bite başlagan. Şuna göre Allah Teala Peygamberimizni tanışlandırır için ayetler indire. Hem mene bu Rum suresinin 52. 53. ayetinde Allah Teala ite Ey Muhammed sen meyitlerini de sağaravlarını da işittire almışsın. Yani bunda Allah Teala imansız kişilerini öz fikrinde kaplangan, hakikatini kabul eterge tilemegen kişilerini meyit bilen çağıştırar. Hem sağarav kişi bilen çağıştırar. Bırçılma ey kılım, tınışlan ey kılım, senin vazifan jitkirugine. Hem 53. ayette devam ettirip Allah Teala ite kimge sen fayda getire alasın, kimne sen turuyulga çakıra alasın. Sen turuyulga çakıra alasın, hakikatini işittire alasın, fakat şu kişilerini qaysilar bizning oyatlarimizni qabul etdilar. Oyatlar Qur'ondagi oyatlar bor. Hem tabiatdagi oyatlar bor. Oyat aslında onun ma'nosi dalil. Allah'ın barlığın, birligini ispatlay turgan, ko'rsata turgan dalil. Kimde kim mana şu Qur'onni Allah'tan kelganligini qabul etse, hem ondan faydalanırga tilese, hem ul fikrini qabul ete, şularga sen hakikatini anlata alasın. Lakin kimde kim kirtelene, yok, men bunu qabul etmeyim, bu mena to'g'ri kelmay, bu mening prinsiplarıma qarshi kele deb aytayken, onu niçikkina chaqirmasang da ul qabul etmeyecek. Şuna göre ey Muhammed senin vazifan kişilerge jitkirugine. Alar imanga kirmevlikten sen özünü halak etme deyip anlata Allah Teala Peygamberimizge hem elbette her barcha mümin Müslümanlarga. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.